Татар эстрадасы турында сөйләгәндә, бүгенге көндә аеруча хатын-кызларга игътибар күп бит инде. Моторлык индустриясының булган барлык чараларыннан файдаланабыз, кулланабыз. Кемдер ирнең күперткән, кемдер керфеген ябыштырган, кемдер кашын каралткан, кемнеңдер ирне артык кызыл төстә, кемнеңдер күкрәге үзенеке түгеләйме, бар бит инде андый шелтәләр. Гомумән, менә асыл ярга карап утырганда, мин аның барысы да табигыйдыр кебек, тик шулай да ниндидер сире бардыр моның мөгаен бу моторлык индустриясеннән файдалана торгандыр дип уйлыйм. Бер сүзсез бар, хәтта маникюр ясатмыйм мин. Нишләп? Үзең ясыйсың? Үзем чиста пөхтә куллар миңа күбрәк ошый. Беренчедән. Уколлар ясатканым юк һәм әлегә мин аны кирәксенмим. Кирәктер җиргә дә. Юк. Беренчедән мин андан куркам, икенчедән нәрсәгә ул миңа кирәк дип уйлыйм. Алла сакласын. Ирнең дә үзеңнеке менә. Ирен үземнеке буялган матур. Мин декоратив косметикадан бик теләп кулланам. Һәм ул миндә бик күп төрлеләрен сайлап алам һәм кайчан кайсысы кирәк, шулар белән мин кулланам. Декоратив косметика миндә бик күп. Декоратив дигәч аңлыйсыздыр инде кызлар аңлыйлар. Бизәнергә генә, төс, тон бирә торган туш, карандашлар, помадалар, румяналар, тональ кремнар. Асыл яр һич кенә дә ышанасы килми, ләкин сине якыннан күргәч һәм бу чынлап та шулай. Асыл ярда табигый матурлык, ул табигаты белән шундый матур дип әйтәсе килә, дуслар.